Кешеләр бу дөньяга Аллаһ Тәгалә тарафыннан нинди дә булса максат белән, нинди дә булса миссияны башкару өчен җибәреләдер. Бүгенге кунагыбызның бу кешелек дөньясындагы максаты мөгаен кешеләргә яктылык тарату, кешеләргә нур өләшү. Аның бит исеме дә шундый, Нурия Әхмәт. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның халык артисты, Россия Федерациясының атказанган артисты Нурия Әхмәт Сафин. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Инде әйткәнебезчә, бүген безнең кунагыбыз Нурия Әхмәт Сафин үзе Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театры актеры һәм гомумән Кариев театры дип әйтү белән иң беренче булып сез күз алдына киләсез. Һәм сез Нурия Әхмәт Сафин дип әйтү белән әлбәттә Кариев театры күз алдына китә. Шулкадәр менә сез шушы театр белән шулкадәр бәйләнгәнсез. Сез бит нигез салучыларыннан берсе шушы театрга. Менә ул теге 87нче еллар теге җәй көне булды ул хәл. Фәрит Хәбиб белән безнең шундый бер үзе белән кайчандыр бергә эшләгән кешеләрне җыеп алып, менә шушындый тәкъдим ясады ул. Без ди менә шундый театр студиясе оештырырга телибез диде. Ул вакытта театр ук түгел, студия формасында оештык. 87нче елда, 88нче елда февралендә беренче премьерабыз булды. Һәм шуннан арты әсәрләре ясый, 91нче ел җитте. Һәм шул вакытта безгә дәүләт статусы бирделәр. Театр дип, дәүләт театры дип. Анда инде постановлениесендә булай язылган иде. На базе татарской театра студии открывать татарский молодежный театр. Менә шулай итеп театр булып яшәп киттек. Менә шушы еллар давамында 2007 елда инде Кариев исеме бирелде. Әлбәттә, Яшьләр театрының Кариев исеме бирелде. Менә шу еллар дәвамында бу театр сезгә үз балагыз кебектер, шулаймы? Кадерле. Балам кебек дөрес. Чөнки без анда баштангыч мәлләрдә ничек дип әйтим инде, кунып төнеп ята идек. Чөнки базасы юк. Андый башка әйберләре юк. Шул актерлары бар да инде, теге әсәр куярга ашкынып торган кешеләр бар. Менә шулар аның бит инде киемнәрен, реквизиторларын, башкасын, уйный торган мәйданын табырга кирәк. Менә шундый проблемалар белән без анда иртәдән алып төнгә хәтле ята идек. Бүтән администраторлык хезмәте дә сезнең җилкәгезгә төшкән инде. Барысы да төште. Менә бүгенге көндә инде үз бинасы белән шундый якты, җылы, матур күңелегез сөйнәдер әлбәттә бит. Бер яктан күңел бик сөенә. Чөнки менә хәзер килеп кергән яшьләргә эшләр өчен бөтен уңайлыклар бар. Бина бар, якты, җылы, матур, күп сыйдырышлы. Мин уйлап торам, әйтәм, безнең гомердә менә шушы театр төзеп, аны алга җибәреп 30 ел бит вакыт узган. Һәм нинди шартларда миңа менә шушы гомерем бер яктан кызганыч та шикелле. Рәхәтләнеп уйнар вакыт. Рәхәтләнеп, әйтәм, иҗат итеп булмады бит менә шундый шартлар булганда. Һәм менә хәзер шартлары да бар. Яше дә артып киткән, әйтмешли, һәм яшьләр театры булгач, безнең инде репертуар үзеннән үзе яшьләр темасына корыла. Һәм инде яшьләр темасына корылгач, анда катнашучылар инде бөтенесе яшьләр, яшь кызлар, егетләр, яшь үсмерләр, без бабайларга рольләр әзәя. Менә шунысы кызганыч. Күңелне кырашлай. Нишләп заманында сезнең менә шул сез бик талантлы, күзгә күренеп торган шибәр, геройларны уйный торган актер һәм башка театрларга бару теләге булмадымы? Башка театрларга бару бит инде мин күчмәдән монда күчтем. Күчмәдә 20 ел эшләп менә шунда. Башка театрлар мәсәлән, ул вакытта билет театрлар бик күп түгел иде. Ул теге буасы да юганың, әтнәсе дә юк дигәндәй, әлмәткә ерак китәсе килмәде. Минсәрәгә ерак, теге әнине калдырып китәсе килмәде дигәндәй, бер академия театр бар иде инде. Анда барырга, анда мине алыгыз дип әле сорарга мин җөрьәт итә алмадым. Ни өчен дисәгез, менә кызык ул. Марсел Хакимовичтан курка идем мин. Нигә алганда булыр иде? Ни хикмәттер юк, курка идем. Аның сәбәбе язмыш булгач, язмыш тапшыруында әйтим инде. Училищеда укыганда без инде яшь студентлар дәрес бара. Фехтование буенча алып бардыл дәресне. Һәм миңа шунда бер рапираны бирде дә, әйдә, миңа каршы тор дип стойка басты.
Мен ауылдан келген малай, ол рапердің нәрсе екенін де білмеймін, аны неше қолданырға екенін де білмеймін, неше қоршы екенін тұрырға да білмеймін. Шулай етіп, ол мен білән мені шулай етіп, бір-екі шулай сынап қарады, мені де аңнашылды дегендей ярар болды дейді. Мені шушы менің көңілімне кіріп қалды, тіге, нешік деп айтем енді, ғұмыр бойы барды ол менің. Қош екелері, ол елінің бір яғында қора қош шырыра тұры келсе, мен ешектер ұра бұзарға тыраша едім. Құрметім де зор. Талант екенін де білем. Әйбетті, шушымды зор театрны жетеклегенін де білем. Міне барып, сұрарға батыршылық етмедім. Демек, сіздің язмышығыз екінші ел білен yazılған, екінші ел білен кетерге тәқдіргізге yazılған. Шулай көрәсін енді Күшме театрда 20 ел ғымырымны бердім, өзіне көре бір язмыш. Бұл театрға қазір міне 32-33 ел дегендей, міне шуны башыннан алып, бірінші кирпишіннен алып, юқтан бар итіп, яшап келем, енді эшләп 52 ел сахнаға бағышланған ғымыр. 52-53 ел. 53 ел. Әдіңіз бала шағыз тұрына сөйлеші келі. Әнені қалдырып кете алмадым деп әйтігіз, сіз қойсы яқтан? Мен өзім бұлай мақтанып айтам, қойшағына, мен шистай ағыннан, шистай мешәрі деп жіберіге яратам енді. Өзім Алексеевский районы, Алексеевский білен шистай енеш әбет енді. Міне шул Алексеевский районның Қыршынталы ауылында туып өсті. Мен атасыз өскен бала. Аны ауылда етелер едінде жилден туған бала. Қойбірлерінде бәғіріңе түшіп, әйтәсі келсе, зинадан туған бала деп әйтелер едінде аны. Менә шушы 46-шы елда туып, әненің бірінші ері соғышқа кеткен. Июнь айында соғыш башларын 41-ші елінде, ол декабрь айында хабарсыз жоғалған хабары келген. Аның бірінші ерінден енді Сағадат Бану, Хадиулла есімді балалары болған, алар мәрхум болғаннар. Әйінде шушы Меңні Ғалияның иптәші болған енді, ері апа, Әмин апам есән болды. Менің шушы әненің бір иптәшінден енді. Міне шушы аларға, алар ердәмінде шулай үстім енді мен. Түрлісін көруге тұры келді қиынлықлар. Әші сөзінде ешітірген? Әші сөзінде ешітірге, нақағында ешітірге, кім әйтмішілі, ол уақытта бетінде бүтінісі шушындай нашар шекілі, мен өзімнің түген нашар ішлеген, хис еткен шекілі зинадан туған болғаш, атасыз бала зендер кемсетіліп, өсе түшкеш, баш аңлы башлағаш, менің шекіллер алар ауылда 4-5 болған екен. Әлбәттә, бұл заманы шул бит аңыз. Заманы шушы. Ол суғыш шырының, кім әйтмішлі, аны ауылдағы қалған ирлерінің, үзлерінің кімліклерін көрсетіп, дол қалған қатынларыны шулай кемсетулерінен келіп шыққан, шуларының жемішлері біз бетінде. Мене шулай тұрып, апа білән үстік, түрлі шақ болды. Әтегіздің кім екен біліп үстігіз ме? Әтегіздің кім екен біліп үстігіз ме? Бір ауылда болғаш, оны мен білдірге тілемесім де білдірушілер болды. Әлбәттә, ауыл жерінде. Әйтушілер де болды, есімін әйтушілер болды, көзге көз қарап ұшырашқан шақлар болды, қол берішіп исәнләшкен шақлар болмады. Қызы білән бір класста оқыдық, Мәдинесі білән. Мен 46, Мәдине 47 еді. Міне шушынды язмышта, оларның енді мен ашу қатлы не түгіл, керек тә түгел, мен оқадлы ашқынып, менің мәтейім кім екен, әненің тінкесіне тимәдім, жыламадым. Кемсі тілген шақларда тішімді қасап түздім, но бәләке шақта ойна бергенде аның үлкен қызлары бар еді. Флорысы, Мәдине тағын бір қызы бар еді, ақырдағына бір малайлары туды. Енді Илдар есімді, аны бек яқшы білем. Құлыпқа бәләке шақта әлі, оқырға да кіргенше болғандар. Мені тұтып қиынылар, мен ябашалар еді. Әти біздінікі. Мен енді, Ярайсыздыке әминті нәрсе. Мен ешлерге тиішсі. Мен бет ол менің әти деп оның артынан жүрмәдім. Алардан біз бір нәрсе тәләп те етмәдік. Мені құлайтып, әти біздікі, мені сұрау, түге біліп үстіңме. Мені білгірттілер алар енді. Әтиімнің кім екендігі. Көңілігізде өкке сақланып келгендір, әймін? Кімге?
Менә шул әти булган кешегә. Юк. Юкмы? Беләсезме? Бер моның хәтледә үпкәм юк, чөнки әгәр дә ул безгә ниндидер бер дәрәҗәдә якынлык күрсәтеп, бәлки аның ярдәмен туйган булсам, ничектер әтилек хисе минем күңелемә кереп калган булса, бәлки теге үпкәм соңыннан бәлки ни булыр иде дип. Булай, ул чит, мин чит. Менә шулай бер авылда үстегәндә, чөнки аннары каникул вакытларында печән чабаргамы дигән шикелле кассилкалар эшләргә чыга идек. Бер кассилкада ул утырса, икенчесендә мин авыл мужиклары котырт. Ну, Нури Әхмәт. Минем исемем Нури Әхмәт, аныкы Вәли Әхмәт. Нәрсәдер төттүреп торды. Егетләр, ярарыгыз инде, җитәрегез инде дия иде. Менә шулай итеп инде туктата сүзне өзә. Теге бер вакыт барам көтү каршыларга. Ул авыл советында булып эшләгән инде. Безнең инде авылда 2 катлы таш йорт бар, илгәрге мулланың бинасы, анда инде өстә авыл советы, астында инде медпункт шикелле бер баскычка баскан бер мужик та шулай тора. Мин килем теге. Малай, кил әле монда баскычта өстән кычкыра. Менә ул туйгы, ул минем хәзердә бар нәрсәдер ярамаган әйбер эшләмәскә кисәтү, и мин аны туйып алып, что ул кеше, шушы минем әти булырга тиеш дигән кеше, анда бару түгел, ялан аякларын ялтыратып, әллә кая качып киттем инде. Кайсыдыр язмада укыган идем, хәтта сезнең паспортта отчествосы. Отчество булмады, юк. Ул заманда бит инде бала тугач ничектер әтисенең язырга. Минемчә, аңлавымча, ишетүемчә, ул үзе алса бит ул ишеген үзенең исемен паспортка язды. Метрикәгә яздырсан. Аннан соң ул вакытта 5 тәңкә акча һәм ниндидер материал бирә торган булганнар. Аның берсе дә әнигә эләкмәгән. Әтисе дигән урында нинди исем тора дисезме? Сызык. Сафин, Нури Әхмәт и Сызык. Менә ул Сызык аркасында минем күргәннәрем. Мин бит инде әйтмешли, комсомолга да кирдем, октябрьдә булып комсомол булып, партиягә да кирдем, югары уку йортларында да укыдым. Менә шул вакытта комсомолга, партиягә киргәндәге чакта мине газаплаганнары, күз яшьләрем белән елап басып торам дигәндә яшьләрем ага борным юешләнде. Фамилия Сафин, исемең Нури Әхмәт, отчествоң Вәли Әхмәт. Әйтергә юк минем отчеством дип әйтәм. Ну төнкәгә генә тиделәр бит. Алай булмый бит инде тормышта отчествовсыз кеше булам инде ди. Менә шушында райком кешеләре мине җыладылар иде. 50 яшькә җиткәч актерлар бит инде бер шундый исемлек буенча әзрәк алданрак пенсиягә чыгу каралган шикелле. Хатын-кызлар 50-дән, ир-атлар 55-тән. Мин әйтәм, нишлим хәзер? Отчеством юк. Паспортта юк, военный билетта юк. Минем училище белән университетка кергәндә, Уфада дигәндә, алар мине телдән генә сорашканда, мин инде отчествоны әйттем. Һәм шул әйтү китү белән минем дипломнарым отчествосы белән. Шулай итеп нишләргә? Алексеевская кайттым да, Вәли Әхмәтовчыны 200 тәңкәме, 300 тәңкәме акча түләп сатып алдым. Шуннан бөтен документларны үзгәрттем Вәли Әхмәтовичка. Менә отчестволы булдым, әдиле булды. 50 яшькә җиткәч. 50 яшькә җиткәч, әйе. Эфирда язмыш тапшыру. Бүген безнең кунагыбыз Кариф исемендәге театрның айда баручы актеры, Татарстанның халык артисты Нури Әхмәт Сафин. Нури абый дип әйтәсе киләсегә, чөнки сез Нури абый дип өйрәнелгән һәр вакытта, дәйме? Миңа кичкенәдән Нури диләр. Әни дә Нури диде. Нури Әхмәт тутырып әйткән кеше булмады миңа. Шулаймы? Апа да, әни дә дигәндәй, училищега укырга кергәчтә хәзердә. Сез театрда Нури абый дип йөртәләр. Әйе, Нури абый. Шуңа күрә Нури абый дисәм, сез ачуланмассыз. Юк, әлбәттә. Нури абый шушы бар рәхәт тә, газаплы да балачак. Әлбәттә бит инде ул артта калган. Алда инде шу чистайдан чыгып киткәнсез. Ничек театрга ничек барып эләктегез? Театр дөньясына. Театр дөньясына, менә шул театр дөньясына барып керүләр үзенә күрә мәшәкатьле булгандыр инде ул тагында. Чөнки теге Нияз Акмалның бер шигыре бар. Ялгышасыз. Тормыш мине тукмамады.
Бары үстімдегі тузанымны қақты. Әмма әйбәт қақты. Қолы тиген жерден қаннар ақты деп yazған. Иде бір шеғірін. Мене шушы менің көңілге кіріп қалды. Мен аны керім бөлмемді машинада бастырып әліп тақ қойдым әлі. 8-ні бітіріп, театр дүниясына кіру, училище бітірерге туры келді бетінде. Анарсың енді күшіме театр. Мене шулай тіріп ішлерге туры келді. Bir артылы. Әйінді аның тұра бара қиынлықлары, башқасы, тұрға орынның болмау, анарсың әнені бетінде мене шушындай ауырлықлар біле мені өстірген әнені ауылда ялғыз қалдырасым келмеді. Екінші группа инвалид. Инді әйткенім бар еді, апаларға қод язайдым, зирғар әнені қарағыз енді. Әнені қашшылатырға өзігізгі алығыз енді, қашқыны тоңдырмағыз енді зинғар үшін. Мен үсіп, ұқып шыққаш, әшли башлағыз, мен аны үз яныма алам деп. Мен ашыл үсіп шықып, әшли башлағаш, үз яныма алуым қызықлы да, ғибіретті де болды. Апшы ете берділер. Апшы ете да енді іш бүлмесінден де қызлар тұра, артистлар да тұра. Шундан соң енді бір баруда әнені тұттым да алып келдім мен. Bir kişi, indi bir bala var idi, keskinegine bölmede bir kişi yokladı da әнейім. İkinci günde kızlar yağında boş koradı var idi, şaktı da yattı. Şundan soң ketken nizaq, tavuş, kızlar жалобы бергенler indi direktorga barıp Nuri әнесін тұтты, тігілі айты, бұла айты. Шундан соң мен мәйтем, ғафу етігіз, қазір алардың директорларының есімдерін әйтме, менің алар башымнан 9-а ұзды, режиссерлар 8-ев дегендей, ғафу етігіз мәйтем, мен нешілерге қошасыз, ойлап гастрольда 20-25 еркен, мәйтем қайтам да бөлмеде мәйтем, иптәшім ята, бала ята, мұнда әнем ята, мен шолардың ортасына кіріп ятайым мұны енді. Шулай тұрып, яры яқырдан анысы да өтіп кеткен шекілді, меңа тәқдим білен шықтылар. Әйден Нұрай, әнейіңні қортылар ертіне орнаштырық. Үзіңе де яқшы болыр, тынышланып қалырсың, анда яқшы қарилар, яқшы тәрбиелейлер дейбінде. Мен аптырап қалдым. Ғафу етегізім әйдем. Юк таным бет ауылда әлі тікеуді қызы бар. Әм мен ішләп тұрған ирдавай мужик. Ақырдан мәйтем мен кіші көзлеріне, ауылдашыларымның көзіне нешіклер қарармын дейдім. Мене шулай тұрып, ол мәселе енді қали тілді. Бүтен меңа алай деп бәйленмәділер. Анчы қали тілді? Қали тілді әне тұрып қалды. Алда демәділер. Клубта шибер деп әйтмәділер. Мене шушы вақыттан алып, әнейім біздің янда, нешік деп әйтем, 31 ел яшады менің янымдан ем. 91-ші яшында кетіп барды жақта дүниядан. Ол вақытлардың ауырлығын әмері, аны шушынды қалда өскен кішігіне біле тұрғандар енді. Әнейім менің, кім айтмышлы шушы яшқа жетіп, мен ама соққанын қатырләмейм. Нашар дәшкенін қатырләмейм. Апалықтыр әйді. Апалықтыр әйді. Әне ник бір меңа нашар сөз әйтсен, ник бір шәпілдәтіп кіні алсын. Андын қалі білмады. Шуңа көре Құдайдан сұрайдым. Ғасырда ергәш Құдай тағалам. Зирғар үшін үйде шақта тұр келім, әнем қата ауырта, янында болайым, ялында болайым, янымда болырға рұқсат ет, дие, тілеклерім қабыл болды. Әнем, мен үйде шақта, мен ашылай тұрып, менің қолымда түгіл, құшағымда жанын берді. Әйдәлер еді, кіші жан берген шақта, ана или қысып құшақлап алырға керек екен, или қолларын қысарға керек екен, ама жан беруге жеңіл болады деп әйдәлер еді. Әм үш қашық су қаптырырға керек деп, әм мен шулардың барысында өтәдім. Үш қашық суында қаптырдым, құшағымда қыстым. Білдім жан бейені, шулай тұрып әнем кетіп, бала еттірді кетіп те барды. Түнгі 11-15 минут еді. Әйінді аның көмелері дағында ғазады. Аны меңа қабырға түшіріге күштілер. Үзіме түшірішті, ләғет тақталарын қойырға күштілер, ләғет тақталарын тізіп шықтым. Мұндағы үйірмені білсәгіз еді қызлар. Міне шыл вақытта тақтаны қоям, енді бітіре қоплап бітірдім. Міне шында етселер, Нұри сен мұнда қаласық, сен енді көмебіз әдейін білән бірге деп етселер, мен шында қаларға риза едім. Шында қаларға мен риза едім, әдей білән. Бек қиын, міне ол мені мұнда сақлары харам, мұнда.
Шулай иттереп, мин белән хушлаштык. Гомер биргән, мине укыткан 4 ел училищеда, театралында. Әйтәләр иде, мин каникулга кайткач, теге авыл советында инде баскычта утырганнарда сөйләшеп утыралар. Авыл советы секретаре, аның председателе, тагын библиотекары Дилбәр апа шул теге минем әтинең туган себегчләре алар. Исәнме, Нур, исәнме? Менә мин әйдә каникулда менә Фәйма апаңны алыштырып клубташларым эшлим, әйтәм, 3 ай клубташына. Менә карагыз инде кызлар, тәрбия дип әйтәбез. Баланы тәрбияләргә үстерергә кирәк. Гиззәт Бану апа нинди белем биргәнсең ул да? Бірін нинди ғариф танымаған келіш, малайы артистлыққа оқи деп, менә шулай етіріп сөйләшәләр иде. Бу минем өчен генә түгел, минем әнием өчен дәрәҗә бит. Әлбәттә. Ул бит инде заманында әше сүзләрне ишеткәндер бит. О, ишетми генә түгел, инде ишеткән, әйткәннәр, ишеткән. Ну, мин бер вакытта да җылаганын күрмәдем. Әкрен генә шыңшып аның теге ямаулаганын, минем ыштан күлмәгне дә тәртипкә китергәнен беләм. Үзе шыңшып әкрен генә җырлый, шулай. Бәлки җылаган да булгандыр инде. Минем янда ятып тора идем, я итәгенә башымны куя идем дә. Әйтәм бит, бик иркәләп үстерде ул мине. Бик яратып үстерде. Әйткән вакытлары бар булгандыр. Теге кешеләр инде шулай дип, бәлки кимсетенеп, нигә кирәк булгандыр дигәннәр, үз бәхетем өчен, бәлки кирәкчәктә минем таянычым булыр дип әйтә иде. Әйе. Сезгә ничә яшь иде әниегезне югалтканда? 2000 елда ничә булды икән? 46, 56 булган икән. Ничә яшьтә булсаң да бар әнки, кадерле, сүздә юк. 2000 елда 56. Сүздә юк. Демәк, ул сезнең инде актер булып, халык мәхәббәтен казанганарыгызны күреп китте. Улар әни өчен ул бит зур хурлык, мактаныч. Мин инде авылда бит әле ул теге күчмәдәшләргә әле баштангычы теге общежитиелар китермәгән чагында минем һәрбер спектакльмә килеп утыра һәм икенче рәткә утыра, үзенең мамык шәлен салып, фальтасын карап утыра да әле бер якка карый иде. Әле икенче якка карый иде, әле артына борылып карый иде инде. Шулай итеп, мине күрәсезме? Менә минем малаем бүген театрда уйный дигән шикелле горурланып утыра иде ул. Әлбәттә. Күп спектакльләрне карады. Әле Казанда яши башлагач та барайдым мин аны Тасма клубына, химиклар теге сарайына алып керә идем спектакль карарга. Һәм менә шушы безнең искалуларыбыз аның рухына дога булып барып бирсен. Мин шулай булса. Бүген безнең кунагыбыз Кариев театры актеры, һәркемгә таныш, һәркем яхшы белгән күренекле актер Нурия Әхмәт Сафин. Нурия абый, сез хәзердә карап тормалы, бик матур кешесез. Субханалла, күз тимәсен өстемә әйтә димәк зәйбит. Рәхмәт. Егет чагында, яшь чагында кызлар сезнең артыгыздан мөгаен чират торганнардыр, шулай бит. Миңа карасын яле бу дип, гашык итәргә теләгәннәрдер, шулаймы? Аларның да булгандыр, инде Замира яшьчәк үземнең дә булгандыр. Кем әйтмешли, авыл кызларда, күрше авыл кызларда укый башлагач алай кызлар белән йөрергә алай батырчылык итмидем. Авылдан килгән тыйнаклык әле шәһәргә еләшмәгән андый хәлләр булмады. Булды инде, булды хәлләр булды. Аның бит булуыннан бер хәл, гашык булуы бер хәл, менә аның икенче ягы бар иде. Менә шушы гашык булган кызларның әти-әниләре минем җилдән туган, зинадан туган хәерче бер Гиззәт Бану малай икәнен белгәч, киртәләр куела иде. Һәм алар менә шулай итеп аралар бетә иде. Шундый хәлләр булды. Берничә тапкыр. Рөхсәт итмиләр кызларына танышырга йөрергә. Минем белән Никола ни двора дигән шикелле хәерче, атасыз үскән, теге әнисе дә инде хәерче генә бер апа, бер әби. Ничек инде шуңа кыз бирергә кирәк? Ләкин шулай да бер кыз табылган бит әле. Табылды дип үзем тапканмындыр инде мин аны. Гастрольдә йөрибез, апас ягы, килеп керәбез, дарулар алырга аптекка. Апасының. Шунда прилавка артында матур гына, нәзик генә, нечкә генә, шибәр генә бер аппак халаттан, калфактан бер кыз басып тора. Дарулар алдык, сөйләшеп киттек инде, анарсын чыгып киттек дигәндәй,
Күңелдә дигән нәрсә бит калды. Ая. Күз бит тиз генә фотога төшереп алды, һәм менә монда күңелдә калды ул. Шуннан соң бер әзрәктән берничә айлардан соң мин нигә Академия театрына бардым да спектакль карап торам, бер сүз. Артистлар да театр карый икән. Исәнмесез, танымыйсызмы? Таныйм, искә төшеп, шулай апаслап тик шулай сөйләшеп киттеп, шулай затап кайтып. Димәк, сез дә аның күңелендә калгансыз. Әйе, шулай булып чыкты инде дәште бит артистлар. Шуннан соң зата кайттым, аны кайда торганын белдем. Инде ул вакытта апастан күченеп Казанда эшли башлаган икән инде. Менә шуннан йөрү башланды, танышу башланды, һәм 1 елдан артыкмы инде. Дан соң өйләнешеп тә куйдык. Менә ни гаҗәп. Әтисез икәнемне белделәр. Туганнары да, әти әнисе дә, үзе дә. Менә шулай иттереп, алар бер вакытта да мине кимсетеп, бер сүз әйтмәделәр алар миңа. Теге шул вакыт içinde кызым туды, беренчесе Гөлнара 73-тә, 77-дә улым туды, Аяз. Менә шулай иттереп, хәзер инде кызымның инде 2-гә чыкты, внучкам бар, 15 яшьлек Лиза. Матур гына француз телендә, инглиз телендә, рус телендә сөйләшә. Ну, татарча гына өйрәнмәде. Әйдә инде кызым, кайткан вакытта өйрәник. Нет кына дия, я француженка ди. Менә бит балаларны бит шуннан да мәҗбүр итеп WhatsApp-тан сөйләшеп алды. Улым, кызым, 1-2 генә сүз. Исәнмесез? Хәерле кич дип, менә беләм ишин бабам дип беләм бит. Аның теле безгә әбием бабам булды. Менә шулай иттереп инде әбием бабам 15 яшьлек внучка. Артист кешегә бигрәк тә күчмә театр менә әйтәсез бит инде. Айның 25-шәр көне гастрольдә. Ул бит өйдә калган хатын-кызга балалары белән ул бит җиңел түгел. Җиңел түгел. Әле монда 3 көнгә 4 көнгә калганда да җиңел түгел. Җиңел түгел, Замира, аны менә мин хәзердә торып аңлыйм. Ул вакыттагы ни өчен шундый хәлләрнең шулай йөрүнең хикмәте нәрсәдә? Ул заманда бит инде Совет заманында әзрәк эшләгә чиратка басасың, аннар квартир була, бушлай, анысың әзгән әйтәсең дә, исем аласың шикел, исем бирәләр кебек. Менә шуңа алданып яшәгән, эшләгән кешеләр бит. Аның акчасы да 70-75, ул заманнарда 80 сумлык иде. Минем хатыным иптәш Рәмзия фармацевт иде ул нитеп. Аның да шул дәрәҗәдә ниткән. Менә шушындый кыенлыкларны күреп, аңа кыен булгандыр. Мин хәзер бөтен йөрәгем белән аңлыйм. Тулай торак, 2 бала, кайнана. Нишәр кайнана бит әле Нишәрстаннан. Әни минем охо, телгә дә үткән. Характерда үткен шулай итеп, менә урамда барабыз ди, кызымны йөртә икән, Аяз коляскада булган күрәсен инде, кызым әйтә икән, бер пар үтеп бара. Әнием, каралы, нәрсә, бу кичкенә кызның әтисе гастрольдә түгелме дип әйтә ди. Гастрольдә түгелме? Менә мин гастрольдә булып узды гомерем минем. Аны әйтеп аңлатырлык түгел. Менә мин хәзер бөтен җаным, күзәнәгем белән аңлыйм, аңа ничек авыр булганлыгын, һәм тормышның ничек авыр барганлыгын. Мин бит инде университет бетергән кеше, бәлки икенче һөнәрдә сайлый алган булыр идем. Менә шуңа хәзердән үк кабатлап әйтәм. Минем бер дустым, якын күргән шагыйрем бар, җырлар авторы Мансур Шигаповның бер шигыре менә шуннан аңларсыз. Киткән кышлар тагын кире кайтты. Туган якка тарткан күңел ул. Кеше күңеле дә кире кайтса, икенче кат мин яшәмәс идем. Кабатлану кызык түгел ул. Менә шуларны искә төшереп, мин һич кенә дә үткән тормышымны сорасалар, кабатлар идеңме? Гомергне бер мизгелендә кабатламас идем. Әнә шул күргән газаплар, теге сүзләр, әрнүләр, әрнешләр, кимсетелүләр, һәм менә гаиләмә китереп, менә шушы авырлыклар китереп яшәгәнем өчен. Мин бик нык үкенәм. Сез язмышыгыздан канәгать түгелме? Әллә? Язмыштан канәгатьме дип ул канәгатьлек түгелдер инде ул, әгәр дә мин аңа кире кайтасым килми икән. Аны кабатлыйсым килми икән бер мизгелендә. Әгәр дә кире кайтырга булсам, бөтенләй икенче яшәр идем, икенче тормышта.
20 ел. Аны инде мен уйлаган идем, андан соң 20 ел не өчен? 20 елдан соң мен күчтем. Башка эшкә тасма клубында директор да булдым. Мәйтәм, җиңеллек булыр, чөнки заманасы авыр. Теге урам белән урам сугыша башлады, квартал белән квартал дигән шикелле. Яшьләр мәйтәм бала үсеп җитә, берсе 8-дә, берсе 4-тә. Былбыллар белән бер хәл булса, мин гомерем буе гаепле булып калам. Һәм мине битәрләячәкләр, гаепле санаяклар күчтем. Шуннан соң тасмада озак эшләмәдем. Менә бу студия ишеп, студиядан соң яшьләр театры китте. Әлбәттә, бу театрда бик күп гастрольләр булмады. Булмады түгел, булды анысы да. Демәк, сез үз теләгегез белән театрдан киттегез, әйме? Нәкъ менә шу тормышны үзгәртәм дип. Үзгәртәм дип, яхшылык эшлим дип, балалар белән булам дип киттем. Әлеге дә баягы шул гастрольләр, шул елларга әйләнеп кайтсак, әле ул бер кыен калдырып чыгып китү, икенче кыен ул бит әле күчмә театр, үз бинасы юк, ул гел юлда, гел авылларда, ул вакытта бит бүгенге кебек барлык уңайлы шартлар булган мәдәният йортларда түгел. Шулай бит инде. Шулай. Ат арбасына да утырып йөргән чаклар бар иде дип менә Ислами апа сөйләгән иде безнең студиябызда, нәкъ сезнең урында утырып. Ул трактор чаналарында иртән чыгып китеп 8-дән кичке 10-га 11-гә барып җиткән чакларыбыз бар. Икешәр ДТ тракторы тарта иде. Чананы Қар көп, шугалы көп була иде. Авылга алып барып җиткерә алмыйча, күрше тукта бер авылда кунып калган чакларда булды. Менә шулай. Барып җитәбез көтүндә 11-дә халык таралмаган. Ни эшлисең? Бөтенебез теге җыелышып декорация ташыйбыз, сәхнәне кырбаттабыз, тиз генә киенәбез. Әле шунда гримда салган булабыз бит әле. Гримны салып уйнап чыгабыз. Төнге 2-ләрдә квартирага кайтып ятабыз инде бөлөнгәннәргә. Аның авырлыкларын әйтеп, клуб салкын, түшәменнән теге тамчылар тама, кием алыштырырга кирәк. Бер кат ширәк алып, кемәкче күлмәк киясең, чалбарыңны киясең, суыкта, тышанада катып килгән ботинкаларыңны киясең. Менә шулай итеп, шундый вакытлар булды. Килеп төштек Күкшел дигән авылга, Кукмара районы. Безнең ниләр батареялар шартлады диләр. Анда бит кул астында транспорт юк, кирәк сенсия кайтып кунар өчен, или Казанга китәр өчен, шалтырга телефонны да эшлибез дип, менә шул 40 градус суыкта шартлаган батареялар теге ягылмаган килеш клубта уйнадык. Менә шулардан да чыгадыр инде ул безнең хәзерге авырулар. Бәлкем. Менә шулардан да чыгадыр. Яратканда ярата иде халык. Менә Ак төбә, Кара төбә, Туйлар узгач дигән спектакльләребезне бер авылда уйныйсың. Шушы колхозның икенче бүлекчәсе, егетләр, әйдәгез иртәгә безнең менә бу бүлектә дә уйнап китегез әле. Без икенче көнне көндез анда уйнайбыз, кичкә теге үзебезнең планлаштырып, нигә китәбез? Юк, кесәгә керә торган түгел, договор төзеп көндезгегә, кичкә теге законный спектакльгә китәбез инде. Көненә 2 спектакльдә бар иде уйнагачаклар. Сез үз гомерегездә бик күп директорларны, бик күп режиссерларны күргән артисттар, шулай бит? Бик күп, әйтәмез, 8 ту Гүзәл ханым, 9-нчысы директор. 9-нчы ул безнең вакытка килгәндер инде шәт. Минем картайган көндәге әзрәк бер теге рәхәт күреп калыйммы дигәндәй, или тыныч тормыш күримме, театрын тәртипкә салып, дөренди шау-шусыз, теге маҗарасыз алып барырга осталык кирәк бит аңа. Андыйларга теге олы йөрәкле, әни йөрәкле кешеләр генә, хатын, кыз гына сәләтле буладыр дип уйлыйм мен. Теге бал кортын әйтәләр ичендә, корт күч анасы дип. Менә шикелле безнең театрны җыеп алды, матур гына яшьләр килде, матур лабораториялар оештырылды. Менә шуннан соң спектакльләр бер-бер артлы, менә яшьләргә багышланган спектакльләр. Соңыннан кем әйтмешли, соңгы вакытларда чөнки ишетелә башлады. Сез бит балалар театры, яшьләр театры. Сездә олылар өчен күп теге репертуар нигез ташлары булсынмы, супер кияүләр, башкасы менә хәзер менә балалар алар тормышынан алынган әйберләр күп. Тормышыбыз алга бара, мин бик шат. Театрыбыз бөтен театрлар арасыннан ничектер билгеле бер дәрәҗәдә аерылып, югары баскычка үрлей башлады. Демәк, сезнең кайчандыр кичкенә генә студия башлавыгыз юкка гына булмаган. Менә шушы студияда бит студия булып та бит әле без 4-5 ел хезмәт иткәнбез. Шушы студия дәврендә дә 4-5 әсәр чыгарганбыз. Шушы студия вакытында да безнең Фәрит Хәбибуллин җитәкчебез матур итеп биналар ала белгән.
Һәм менә шушы Каравайдагы сыпату эштән без инде Анар Островский урамына күчтек. 12-нче бина иде инде ул. 12-нче бинаның аның Г образны төзелгән. Ул вакытта инде теге иске йортларга күчү башланды. Андагы торучылар күчеп бетеп, йорт иши бөтенләй безгә калды. 3 гектар ярым икән ул. Анда безнең яшьләр без инде канаулар казып, трубалар сузып, теге аларны җылыттык. Кем әйтмешли, торак теге сулар үткәрелде. Анда теге гомуми торак итеп яшьләр яши башлады. Гаиләлеләр, аерым торучылар да барды. Менә шушы 3 гектар ярым җир хәзергесе көндә газеттан укыдым, рус театрына бирелгән икән инде. Шушы гомерегезгә сезгә күпме роль, ничә образга җан кертергә туры килде? Күчмәнеке белән эшләп караганда барысы бергә 110 бар инде. Анда төрлесе бар, яшь малайы да бар, ир уртасы да бар, яшь җегете дә бар, урман әбисе дә бар анда. Анда бар король Лир да бар. Мәхәббәт теге президент Вальт ни дә бар, Вальт кемәле Вальтериндәге мәкерле мәхәббәттә Шиллерның менә шулар барысы минем баштан узган инде алар. Рольләрмә зарлана алмыйм. Кайсы менә үтә дә якын кадерле бармы шундый образлар? Сагынып искә алам Фәвзия Бәйрәмованың теге Такташның 90 еллыгына багышланган Атылган йолдыздагы ролемне. Әле ул вакытта без студияда буларак менә шушындый зур әйбергә алынып аны халыкка күрсәтә алдык. Ләкин менә чагыштырып караганда, хәзерге заман техникасы юк, төшерүләр, видик дигән әйберләр юк, ул теге фотоаппаратны алып, телефон алып шалтыр төшерүләр шикелле. Менә шушы спектакль турында ник бер фото калсын. Biz аны Кәрим Тинчурин театрында уйнаган идек. Аннары корольләрне сагынам. Бик сагынам мин аны. Ул дөресен әйткән Нәүрүз фестивалендә ул елны не хикмәттер Мәскәүдән килгән әүкатлы комиссия безнең корольләрне исәпкә алды әзрәк итеп инде бүре канын теген түбән камаланы менә шул ике спектакльне алып ничектер күңелләренә якын булды аларның. Һәм ул беренче җирдә мактап корольләрнең үсеше турында, аның уңышлы куелышы турында, режиссерның уңышы турында менә язылып чыгылды. Яраткан рольләр бар инде, аннарның дөресен әйткәндә кайсы менә нигез ташларындагы менә хәзер. Яратмаганнар бармы? Яратмаганнар. Менә баштан алып яратмыйча эшләгән роль ахырдан яратылып китә икән ул. Шаймы? Менә шундый бер сәер гадәт бар икән. Яратып китәсең аны. Нәрсәсендер табасың, руслар әйтә бит, изюминкасын таптым мин аның дип. Менә шул яратылмаган, теләп алынмаган роль менә ничектер күңелгә якын булып кала. Ул бит менә кешенең була холыкка бер төрле. Холыкы була, тормышка карата ниндидер карашлары була. Һәм син уйный торган образ кешенең образы, язмышы, ул гомумән синең ичке дөньяңа капма-каршы туры килергә мөмкин. Шулай бит? Син ул эшләгән гамәлләрне мәңгедә эшләмәскә мөмкинсең. Ул уйлаганча син гомумән каршы булырга мөмкинсең. Шул вакытта ул образ шын булып туа аламсың? Или монда актерның осталыгы күренә? Менә монда инде сез әйткән актерның осталыгы синең сәләтең кирәк. Менә шуларны яратырга кирәк бит бу кешене. Менә шуларны итеп кушып, әйбәт, аннар теге актерлык осталыгы, теге мастерство дип әйтәбез инде, һәм режиссерның эше дә кирәк. Әлбәттә, ул аны сине нинди юлга кертеп җибәрә, нинди бурычлар куя синең менә шушы образ буларак теге син яратмаганга, или сиңа каршылыклы булганга, менә шуларны каршылыкларны җиңеп алга барасың да, һәм яратып эшлисең дә, образ барлыкка килә. Үзе кичкенә генә, ә менә төш кенә булып кала ул. Яратырга кирәк димәк. Яратырга кирәк. Яратып эшләргә кирәк. Мөһим бу тормышка карата сезнең менә тормыш фәлсәфәгез сезнең нәрсәдән гыйбарәт? Менә тормышны әйтәсез бит инде кирәк кабатласам, кабатламас идем дисез. Тормышны ул бит инде ярату белән бәйле бит инде ул кабатлык. Тормышта минем фәлсәфәм шушындый. Һәрбер кеше җан иясе бер-беренә карата мәрхәмәтле булырга тиеш. Шәфкатьле булырга тиеш. Бер-берең алдында икейөзләнмәскә кирәк. Кешеләрне хөрмәт итәргә кирәк. Ул авырмы, начармы, ул кем әйтмешли, аны хөрмәт итәргә кирәк. Менә шундый минем принципларым. Чөнки яратырга кирәк кешене. Кешелек дөньясын яратырга кирәк, шулай бит? Шулай.
Безнең студияда төрле кешеләр кунакта булды. Менә мәсәлән, безнең инде күптән түгел булган иде кунагыбыз хәзрәт булган иде бездә кунакта. Менә аның әйтүенә караганда, без бу дөньяда кунак кына. Кунак кына һәм без үзебезне мәңгелеккә әзерлибез дип әйткән иде. Менә сезнең ул турыда уйлаганыгыз бармы? Кылган гамәлләр турында җавап бирергә туры килер дигән менә шундый менә андый уйлар киләме сезгә? Ишеп килмәсен, миңа бит 73 яшь тула декабрьдә. Әлбәттә уйлыйсың, мин аның инде хәзер кем әйтмешли, менә бүгенме киләме ул көн миңа, иртәгәме? Мин бик кайгырмыйм. Әдәм баласы килгән икән бу якты дөньяга, димәк ул матур гына китә белергә дә тиеш. Алдан чарасында күрергә тиеш. Минем инде дөресен әйткәндә, алдан җирем алып куелган. Кемгәдер мәшәкать өстисем юк, иптәшем белән барып без икебезгә теге татар җиратыннан җирне дә алып куйдык. Кем әйтмешли, кылган гөнаһларым, гөнаһсыз кеше юктыр ул. Гөнаһсыз кеше булса, ул әйтә алмыйм, алар фәрештә булырлар иде дә, аларның канатлары булыр иде. 73 яшемдә белеп кылган һәм белми кылган гөнаһларым өчен мин шуңа күрә Ходай Тәгаләдән гафуда сорыйм инде. Ярлыка. Әйе, Ходай ярлыка дип инде. Шуңа күрә бүгенме ул, иртәгәме, бер көннән буламы ул миңа, мин инде китеп барам икән, мин тыныч күңел белән китәм. Әнием җирләнгән, апам мәрхүмә, җизнем мәрхүмә, теге иптәшем, теге сау-сәламәт, әле балаларым инде урнашкан, берсе читтә Франциядә булса да аязым эшләп тора, матур гына. Мин аларга авырлыклар китерүем әнә шушы күчмә театр вакытында ойлап булмавыңнадыр инде. Димәк, Аннарсын мин була әйтәм, инде тормыш булгач барысы да булды. Бездә бит инде беребез Таһир, беребез Зөһрә, теге кем әйтмешли Галия Бану белән Хәлил дип, теге макташып кына, чук-чук сөешеп яшәмәгәнбездер Рәмзия апагыз белән. Төрле хәлләр булгандыр. Савыт сабасы да ватылгандыр инде, кем әйтмешли сүзләр дә әйтелгәндер. Шуңа күрә инде бер-беребездән гафу үтенәсе, һәм мин шуңа күрә шаккатам кой вакытта сезнең тапшыруларда да була ул, телевизордан бик иш ялгырый. Ой, 50 ел 60 ел гомер итәбез, без бер-беребезгә кыек кызу белән дә карамадык. Без бер нәрсә авыр сүз әйтешмәдек. Гафу итегез. Мин андый кизләргә ышана алмыйм. Аның өчен булыр өчен ике төрле характердагы кеше бит син. Ничек инде шулай, мәсәлән, минем хатын япон гороскопы буенча җир, мин ут. Балаларым от, аннарысын мин гороскоплар буенча эт, ул кабан. Менә шулай итеп, ничек без шулай итеп бер шулай дип кенә малай булмый ул. Ул үзеңә икеләнеп, хыянат итеп яшәү шикелле булыр иде. Минем ошамаган ул теге дип әйтә алмый иде. Ул әйтә ошамый шулай, Нурик шулай ди. Мин аңа әйтсә, Рәмзия, синеке дә шулай итеп, шулай яшәбез без. Һәм бер-беребезне ничектер шуннан соң төзәтешеп китәбез, кычкырышабыз икән инде. Ул вакытта беләсеңме син, ничек була? Минем әни шулай иде. Тормышта теге шау-шу булган булып ала, савыт сабат уза, теге әйтә, менә бер көнне кухняда тәмлисләр табара, теге якмышлар, бәлешләр пешә. Хатын да аның шикелле. Менә шулай бер ике көн теге дәшмичә, теге этле мәсьәләсе киргән шикелле, бер көнне кухнядан тәмлис тарала. Эш пешмәк исләре, бәлеш исләре тарала. Буслашабыз димәк. Тепло, җылы дигән шикелле. Менә шулай итеп китә инде узган бире. Теге шулай инде. Әгәр дә ул мин аңа, син миңа шулай дип әйттең, мин аңа шулай дип әйттем, бер-беребезгә ачу саклап яшәп булмый инде ул. Без фәрештәләр түгел. Канатларыбыз юк. Кешеләр зинһар 200ләнмәсеннәр. Гастрольләрдә йөргән вакытта әлбәттә кызыгышлар да булгандыр. Иләс-миләс килгән чаклар була идеме күңелеңә? Иләс-миләс килгән чакларым нәрсә дип әйтим, ләкин минем хыянат иткәнем юк. Күз бар, колак ишетә бит, матурлыкны һәрберебездә күрә һәм ярата, нишләтәсең инде аны? Табигатькә каршы барып. Табигатькә каршы барып булмый инде. Алар белән теге матур итеп сөйләшәсең, ачылып киткән буласың. Шулай итеп инде булды, чәчәкләр белән каршы алганнар да булды. Автобустан төшүмә шулай итеп гарш чәчәкләр яларткан хат язучылары да булды. Ләкин мин менә әйтәм, минем хыянат иткәнем булмады. Күз бар, колак ишетә дигән шикелле матурлык күрәбез. Матур диясе килә бит инде. Матур инде. Хатыныгыз көнләшә идеме?
Күн Мин дә көнләшәм, ләкин мин аны сиздермәдем. Сиздерә идеме хатыныңыз? Сиздерә иде. Ә мин дә көнләшә идем. Мин дә әйтергә айта ала идем, шулай тегеләй булай дип, ләкин минем менә монда барысы да эштә калды. Бер айга чыгып кит әле хатынны калдырып, көнләшмичә кая барасың? Бар күңел тыныч түгел бит инде. Шулай. Җитмәсә шивәр булгач, матур булгач. Ләкин менә гомер үткән саен ул тагы да кадерле була төшә диләр. Шулай бит? Кадерле була инде ул. Ничек булмасын, гомер иткән бит. Ул синең җаның тәрең шикелле менә авырткан вакытларыбыз була. Ул авыртып киткәндә мин үземне дөрес әйткәндә кая куярга белмим. Шушындый авыр вакытларыбыз булды, больниска эләкте. Теге ятып инде, бер бүлектән икенче бүлеккә күчүләр шулай тир булып алды. Мин ул вакытта нишләргә белмәдем. Мин менә шушы больниска үзем әйтәм, уйлыйдым, нигә мин кирип ятмыйм. Шунда мин кирип ятыр идем, ул чыксын иде. Шуш больницадан. Чөнки мин ничектер ул больниц халәтләрен, авырту халәтләрен җиңел кичергә тырышам, бирешмәскә тырышам мин аның. Хатын кыз менә әгәр аның сыкраганын, авыртып ятканын күргәч, минем йөрәгемә бик авыр тоела ул. Борчыласыз инде. Борчылам, хәзердә борчылам, менә зинһар авыртагына күрмәсен. Теге әйтәләр иде, мин әни теге шушы авылларда йөрибез дә, нитеп тормыш хәлләре сөйләшәбез, менә шулай кара-каршы утырып та, китеп барды, менә үлде бит инде. Менә үлмәсен иде икән ул, Нури Әхмәт абый, менә шунда чатта сөялеп кенә утырсын икән, сөялеп кенә торсын икән, менә җаным тыныч булыр иде ди. Мин менә шуларны кичердем, әни үлгәч тә, теге әйтәм, чатта гына сөйләп торсын, исән генә булсын икән ул. Ишектән кайтып керүгә кайттың, улым дип әйтүләрне җитә. Шуңа күрә хатыныма бик нык сәламәтлек телим. Инде икебез дә алы авырулардан качып катылып булмый. Аллаһ Тәгалә Шуңа күрә бер-беребезгә ярдәм итәшеп, әле ул даруны китерә, әле ул укулны кадый миңа, әйдәме кадыйбыз. Мин аңа мәйдәме булай итәбез дип, менә шулай иттереп инде. Шунсыз аннар ул ничек була инде ул? Тормыш булмас иде инде ул. Әлбәттә, тормыш булмас иде. Ул теге кем әйтмешли әйтәләр инде, теге кешене хөрмәт итмәсәң яратып булмый дигән бер сүз бар. Нидә безнең песебездә. Мин аны хөрмәткә әйткәнмендер инде. Юк инде, Хәдичә, кешене хөрмәт итмичә яратып булмый дигән шикелле. Менә монда хәзер ярату белән хөрмәте олыгайган көндә бергә тулылана икән ул. Беләсең син. Ярату бит ул бер яшьлектәге шикелле. Хөрмәт итү ул олыгайган көндә инде менә аның барлык күргән авырлыклары, сиңа ике бала үстереп бирүләре, синең әниең белән торулары, аны син чеп киткәч караулары, хәзерге көндә матур иттереп тормышны алып барулары, өйдәге тәртип, чисталык, пешкән ризыгыңның тәмле булуы, эсе башымның чиста булуы, менә хөрмәткә лаеклы кеше. Менә шул. Бик күп еллар белән шулай парлы булып яшәргә язсын сезгә, бер-берегезгә терәк булып. Әлбәттә театрда, чөнки тагын кабатлап әйтсәм дә, ул арттыру булмас. Әлбәттә Кариев театры дип әйтү белән Нури Әхмәт Сафин күзаллы Нури абый килеп баса, Нури Әхмәт Сафин дип әйтү белән Кариев театры күзаллы килеп баса. Сез чыннан да әле менә бу театрда үз кеше, теге театрның әтисе дип әйтәм, бабасы дип әйтәм, ничек кенә булмаса, ләкин театр белән сезне тамашачылар, мин генә түгел, бик күп тамашачылар сезне менә шулай тәңгәл китереп карый. Атасыдыр инде тудыручы, чөнки барлыкка китерүче, нигез ташын салучы, студиядан дәрәҗә алып бирүче, шулай итеп. Һәм аның репертуарын хәзерге көнгә кадәр все-таки тотам бит әле, алып барам үземчә уйныйм. Менә сез хатыныгыз турында шундый матур сүзләр әйттегез, тамашачыларга нәрсә әйтерсез? Тамашачыларга беләсең, беренчедән мин хәзер үзем бер теләк телим әле. Үзегезгә? Әйе. Язмышым. Мәдәт бирсен миңа. Авыр көрәшләрдә җиңәргә. Кулымдагы факел сүрелмәсен. Картлык сарылмасын иде иңнәргә. Бу сөйкле шагыйрем Хади Такташның улы Рафаил Такташ сүзләре. Инде тамашачыларга, дөресен әйткәндә, хөрмәтлеләрем,
бу дөньяга килгәнбез икән, матур иттереп, тыныч иттереп, бер-беребезне хөрмәт итеп яшәргә язсын иде безгә. Дөньяларыбыз тигез булсын, илләребез тыныч булсын. Менә шушы тыныч, матур илләрдә бергәләшеп, бу якты дөньяның тормышның бәхетен, рәхәтен күреп, шатланышып яшик. Амин, шулай булсын. Амин, шулай булсын. Амин. Кабул булсын. Амин, Менә кабул әлеге вакытта экраннар алдында утыручы һәр тамашачыбызга менә шушы матур теләкләрне телибез, кабул булсын һәм исәнлектә, саулыкта тагын бер атнадан күрешүләр насыйп булсын. Сезгә зур рәхмәт, Нурия абый. Очрашулар насыйп булсын әле, Аллаһы бирсә. Үзегезгә зур Очрашканга рәхмәт. хәтлек. Сау булыгыз. Сау булыгыз.